Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Bugungi va'zimizda sadaqa jariya turida сөйләшербез. Шушы нәрсә ул sadaqa jariya? Аның нинди төрләре була? Һәм аларның арасында кайсысы иң яхшысы, иң хәерлесе, иң дәвамлысы? Һәм инде укыячак хадисыбыз безнең Муслим җыентыгында килә, сахих хадисләрдән булып тора. Пәйгамбер саллаллаху әйткән, Абу Хурайра исемле сахабадан риваят кылына: "Иза матал инсану инқата'a анху амалуху". Кеше үлсә ди, аның барлык гамәлләре туктала ди. Бу хадис безне инде уяулыкка чакыра, гафиллектән уята. Әгәр дә кеше үлсә ди, аның гамәлләре инде туктала ди. Ул бүтән инде гамәл кыла алмый ди. Үлеп киткәч, безнең кайчан үләчәгебезне бер Аллаһ Тәгалә белә. Әмма кешедән бу гыйлем яшерелгән. Кем күпме яши, бүген үләме, иртәгә үләме, берсе көнгә үләме, анда 1 елдан сынма, 10 елдан сынма, моны бары тик Аллаһ белә. Әмма ләкин барыбыз да беләбез, төпле якин бар, һәрберебез инде бу дөньядан китәчәкбез инде. Монда бер нишек тә тумый безнең. Әмма ләкин бу хадис нәрсәдә үлү белән дә шушы рухыбыз, җаныбыз чыгу белән дә бите гамәлләребез инде туктала ди. Кеше үлгәч, кире кайтасы килер шушы җиһанга, шушы дөньяга яңадан гамәлләр кылыр өчен. Чөнки күрәчәк ул анда күпме изгелек кыла алмады, теге җиңеллек белән карады, һәм инде күпме гынахлар эшләде, һәм инде кире кайтып, бөтенесен кире кайтармакчы була инде. Кайтарга тели. Әмма ләкин инде кайтара алмый ди, киселә ди, туктала ди бөтен гамәле ди. Әмма ләкин Пәйгамбер саллаллаху дәвам итеп әйтә: "Илля мин саласи" ди. Әмма ди, ләкин ди, эш гамәле ди тукталмый ди. Шушы хәзер сөйләнәчәк хадистә киләчәк эшләр ди, гамәлләр ди, үлгәч тә ди, шушы гамәл дәвам ителеп, аңа әҗр савабы киләчәк ди. Бу инде башта күңел төште, үлгәч ди бите гамәлләбез туктала ди, киселә ди, күңелебезне төшерә баштаймы, куркыта, үлемгә әзерли, фикерләтә безне үлем турында, уйлата, гамәлләр кылырга омтыла, этәрә. Аннары инде шатландырып та куя. Әмма ләкин үч гамәл бар ди, кеше үлсә дә ди, аның әҗр савабы киләчәк ди. Бу теге дөньядагы нишекелле инде. Инвестирование шикелле. Бер компанияның акциясын сатып аласың да, дивидендлар килеп тора, җайлап кына үзең эшләмисең, әмма ләкин сиңа акчасы килә. Рәхәт бит, акча синең өчен эшли. Шуның шикелле инде. Мондый гадәти инде бер нәрсәне саттың да, акчасы килде дә, бүтән уже килеп тормый. Бу акча синдә тора, яки инде тузгытасың. Шуның шикелле. Аны тагын да төгәлрәк аңлар өчен сөйләп китәбез инде. Һәм нинди гамәлләр ди? Беренчесе ди садаqa җария. Беренче гамәл без үлгәч тә тукталмый торган гамәлнең беренчесе, иң беренче төре садаqa җария. Җария садақасы дибез инде. Безнең садаqa 2 төргә бүленә. Бар гадәти садаqa без белгән инде, мал белән бер кешегә бирдек. Сен бер мохтаҗга акча бирдеңме, анда кием бирдеңме, азык-төлек бирдеңме, Аллаһ Тәгалә әҗр савабын сиңа язып куйды. Кыямәт көндә аның әҗр савабын күрәчәксең. Булды, бетте. Гадәти әйбер инде теге. Бер әйбер сатып алдык та инде, бер сәүдәгәр димә, сатты, акчасы киреме булды, бетте, китте. Бүтән аннан инде кирем юк. Садаqa җария нәрсә ул? Син берәр садаqa бирдең, бер нәрсә эшләдең, әмма ләкин аның киреме әле дә бар, гел кирип тора киреме. Әйттең, мисал китергән идек бит инде. Теге бер компания акциясын сатып алдың да, күпмедер микъдарга түләдең шушы компания, акча бирдең име, акцияларын бирде дә, дивиденд биреп тора. Шушы синең акчаңны әйләндерә, эшләтә, шуннан инде сиңа акча килеп тора. Бер туктаусыз инде, әзәзләп син эшләмисең, әмма ләкин кирем бар.
яки бер зур сәүдәгәргә акча бирдең дә, ул сиңне акчаңны әйләндерә, эшләтә, и кергән керемен инде күпмесендер сиңа биреп бара, чөнки синең акчаң белән ул эш итә инде, гел кирип бара. Теге беренче төре акчаңны бирдең, садакаңны, Аллаһ Тәала әҗерен үзе язып куйды, кыямәт көндә күрәсең. Сәүдәдә шикелле нәрсәләр сатып алдың, саттың, акчасы кирде, битте синең сейфыңда тора, кесәңдә тора. Әмма ләкин менә бу садака җария, син исән вакытта да, син үлгәч тә аның гел әҗер савабы сиңа килеп тора. Менә бу дивидендлар килгән шикелле, шушы синең гамәлең сиңа савап китерә инде. Сиңа акча китергән кебек, шушы инвестирование сиңа акча китереп тора, савап китереп тора инде. Ягъни кыямәт көнендә син үлгәч тә, кабердә ятканда да инде сиңа һаман бер туктаусыз агылып тора әҗер саваплар. Нинди гамәл. Рәхәт бит инде, син үлдең, әмма ләкин синең эшләп калдырган шушы эшләрең сиңа инде әҗер савап китереп тора инде. Нинди гамәлләр ул? Шушы садака ике төргә бүленә. Гадәти садака бар, акча бирдең, мал бирдең, әҗер савабы булды, битте китте. Бүтән инде сиңа савап бирми. Садаканың икенче төре инде тагын да фазилатлысы, тагын да яхшырагы ул садака җари дип атала. Сиңа инде шушы гамәлең тукталганчы гел сиңа савап китереп тора. Менә син үлгәч тә сиңа савап килеп тора. Ниләр булар? Садака җари нәрсәләр керә? Моңа бик күп мисаллар китереп була инде. Әмма ләкин без кайберләрен генә алабыз. Мәсәлән, бер бай кеше мәчет төзеп куйды икән. Нимә мәчет төзеде? Һәм инде исән вакытында да үлгәч тә шушы мәчеткә килеп намаз укыган сайын, килеп гыйлем алган сайын, Кур'ан өйрәнгән сайын, килеп Аллаһ Тәаләне зикр иткән сайын, шунда килеп инде ифтар мәҗлесләре булган сайын, анда нинди генә гамәл, нинди генә изгелек кылынмасын шушы мәчеттә, шуны төзеткән, шушы мәчетне төзүенә өлеш керткән кешеләргә әҗер савабы килеп тора инде. Кеше килеп менә әле ястүгә килдек, 5-6 кеше мәсәлән. Намаз укыды, моңа әҗер савабы бара. Шушы мәчеттә укыган өчен. Мәсәлән, кеше үз акчасыннан да юл салдырды ди. Менә авылда ди юл бик начар иде. Анда таш кайтып җәйдердеме, асфальт җәйдердеме, кешеләр шушы юлдан йөргән сайын, шушы кешегә инде әҗер савабы бара. Бу дөньяда да һәм инде үлгәч тә. Кем генә үтеп китмәсен шушы юлыннан, аңа әҗер савабы бара. Яки кеше колонка, куе, чишмә казытып, ясатып калдырды икән, шушы куедан, шушы чишмәдән, шушы колонкадан кеше суны агыза икән, эчә икән инде, шулай ук шушыны ясаткан, ясаган, салдырган кешегә инде әҗер савабы бара. Мәсәлән, кеше китап бастырды икән, мәсәлән, бер кеше инде китап язды да ди, һәм бер бай кеше инде акча биреп инде шушы китапны инде бастыруга сәбәпче булды икән. Буларга шулай ук әҗер савап бара. Язучыга да инде шушы инде китапны инде бастырырга, чыгарырга ярдәм иткән, матди ярдәм күрсәткән кешегә дә шулай ук әҗер савап бара. Син китабыңны укып, анда файдаланып, тормышка ашырган сайын, кеше кулланган сайын шушы китабыны сиңа инде әҗер савабы барып тора инде. Мәсәлән, агачлар утыртса, кеше агачлар утыртып калдырды, алмагачлар, шияләр, анда төрле кура җиләк агачларын, нәрсә генә булмасын. Шушы агачтан кеше шушы җимешләрен ашаган сайын, кышлар ашаган сайын, шушы агачтан шушы җимешләрен, шулай бу кешегә инде әҗер савабы бара. Менә шундый бу кайбер мисаллар гына булды. Менә мисаллар инде бик күп китереп була. Кеше больниц салдырып калдырса, бер йорт тегени авыр хәлләр гади анда бер йорт салдырып калдыра икән инде, мохтаҗлар анда та йортсызлар кирип яши ала дип инде төрле шундый биналар төзетеп калдырса инде. Менә бик күп мисаллар китереп була инде. Санап бетергесез инде. Моның әҗер савабы инде гел килеп торачак. Менә бу үлгәч тә инде моның шушы инде әҗер савабы моңа һаман инде теге тамып торачак инде. Шушы әйбер биткәнче, җимерелгәнче инде. Мәсәлән, бит инде юл салдырды, юл ватылып, күпмедер вакыттан соң эштән дә чыга шулай бит. Ләкин төзек булган сайын, кеше йөргән сайын, яки күпер салдырып калдырды дик.
Күпер салдырып калдырды, шушы күпердән чыккан сайын, йөргән сайын әҗер савабы ала. Күпер җимерелде икән инде тукты инде. Әҗер савабы. Моны аңладык беренче төре. Икенче төре нәрсә ди? Әү илмин юнтафау бихи ди. Икенче төре гыйлем ди. Кеше гыйлем алды да ди, һәм шушы гыйлемне инде тарата икән, һәм теге өченче кешегә тарата, бүтәнгә өйрәтә, шулай ук моңа инде әҗер савабы бара. Бу гыйлем тарату дигәч тә галим булырга, университет, мәдрәсә бетерергә тиеш дигән сүз түгел. Мәсәлән, берәр кешене өйрәтте хәреф укырга, тәҗвид кагыйдәләренә, бу кеше икенче кешене өйрәтте икән инде, шушы хәреф танырга, тәҗвид кагыйдәләрен, Куръан укый башлады икән, Куръан укыган сайын моның укытучысына әҗер савабы бара. Һәм менә шушы чылбыр күпме дәвам итә, шушы иң беренче укыткан укытучысына инде моның әҗер савабы бара инде. Кеше дөрес итеп Фатиха сүрәсен, Ихлас сүрәсен, Фәләк, Нас сүрәсен өйрәнде, һәм инде балаларына да, туганнарына, күршеләренә, дусларына өйрәтте икән, шушы сүрәләрне укыган сайын, шушы өйрәткән кешегә әҗер савабы бара инде. Берәр кеше намаз укырга өйрәтте, шушы кеше намаз укыган сайын, шулай ук аңа әҗер савабы бара инде. Менә кеше үлеп китсә дә, бу кеше инде гыйлеме тарала икән, моңа инде шул теге китап язып калдырдымы ул, мондый вагазлар яздырып калдырдымы, булай өйрәтеп калдырдымы, ничек кенә булмасын, шушы гыйлеменнән файдаланган кешеләр гамәлдә куллана икән, аның гыйлемен инде аңа әҗер савабы бара инде. Шуңа күрә бу этәрәп белгәнебезне кешегә өйрәтү инде. Нәрсә беләбез без? Шушы динебез турында намаз укый беләбезме, Куръан укый беләбезме, тәһарәт ала беләбезме? Нинди генә хөкмен белмибез, кешегә өйрәтәбез икән, кеше шуны өйрәнеп инде гамәлдә куллана икән, безгә әҗер савабы барачак. Ул кулланган сайын шушы безнең гыйлемебезне безгә әҗер савабы барачак инде. Менә бу этәрә гыйлем таратуга. Шуңа күрә берәр мәҗлестә булабызмы, ашта булабызмы, җыелышта булабызмы, дуслар белән утырабызмы, теге гайбәт сатканчы, буш сүз сөйләгәнче, хәерсез сүз сөйләгәнче, әгәр дә күпмедер микъдарда гыйлемебез бар икән, берәр сүрәнең тәфсирен беләбез икән, берәр хәдиснең анда аңлатмасын, тәфсирен беләбез икән, шуны кешегә җиткерәбез икән, кешеләр ишетеп моннан файда ала, гамәл кыллана икән, безгә әҗер савабы барачак. Менә бу безне инде нәрсә? Гафиллектән уята, этәрә, гыйлем таратырга, шушы динебезне таратуга инде. Шуңа күрә нәрсә каягына булсак та, менә бу форсатны кулыбыздан ычкындырмыйк, берәр нинди кешегә файда бирергә, файдалы мәгълүмат бирергә инде. Безгә бу дөньяда да, ахирәттә дә инде әҗер савабы барачак инде. Менә безнең өйрәткән файдаларыбыз инде чылбыр буенча күпме бала икән, ничә гасырга хәтлегәндә. Аңа әҗер савабы була. Мәсәлән, алыйк анда Имам ан-Науиның күпме китаплары бар. Шулай бит 40 хәдис анда, изгеләр бакчасы дейик. Менә без аларны укыйбыз, аларга әҗер савабы бара. Имам Бухари бар, сахих җыентыклар, хәдисләрне туплаган. Безнең галимебез шулай бит. Менә шул китапны укыйбыз икән, аңа әҗер савабы бара. Менә ничә гасырлар инде дәвам итә. Күпме мәсәлән, үзебезнең Ризаетдин Фахретдиннең бик яхшы китабы бар, мәсәлән, Җавамил Кәлим шәрхе дигән, шулай хәдисләргә аңлатма. Менә ул китапны укыган сайын, файдаланган сайын, шушы галимгә инде әҗер савабы бара. Моңа бик күп мисаллар китереп була инде. Менә Шихабуддин Мәрҗәнинең, үзебезнең татар галиме инде, Сунатулла Бикбулат, безнең татар галименең гарәп теле өйрәнү буенча Мабдул Кира дигән китабы бар. Менә шуның буенча инде гарәп теле мәсәлән өйрәнәбез икән, аңа инде әҗер савабы бара. Менә аны өйрәнгән сайын, укыган сайын аларга гел әҗер савап килеп тора инде. Менә бу этәрә гыйлемгә бик җитди карарга һәм гыйлем таратуда бик каты тырышлык куярга. Өченчесе, әү валадин салих яд'у лаху. Тәрбияле балады. Ата-анасына инде дуа кылучы инде. Менә бу этәрә балаларыбызны дөрес дини тәрбия бирүгә инде. Дугачы балалар тәрбияләү. Без үлеп китәбез икән, балаларыбыз безгә дуа кыла икән, шулай безгә әҗер савабы бара. Без балаларыбызны, менә әйттем бит, Фатиха сүрәсен укырга өйрәтеп калдырабыз икән, намаз укырга өйрәтеп калдырабыз икән, тәһарәт укырга өйрәтеп калдырабыз икән, шушы гыйбадәтне кылган сайын безгә әҗер савабы бара. Һәм ул безгә шулай дуа кылачак. И Раббым Аллаһ, әтиянимнәремне
кешерсәң иде, гафу итсәң иде дип, шушы дуасы безгә ирешәчәк. Әгәр дә инде Аллаһ сакласын, тәрбиясез балалар тәрбиялибез икән инде, начар юлда йөри торган инде, безгә инде дуа кылмый торган, изгелек кылмый торган, бу вакытта инде Аллаһ сакласын, хәлебез бик аяныч булачак инде. Бу хадис безне этәрә шулай ук балаларга җитди карарга, аларның тәрбиясенә, аларга карата, аларны инде шариатча, динебез кушкан сәйне, Аллаһ Тәгалә әмер иткәнчә, пәйгамбәрбез өйрәтеп калдырганча тәрбия бирергә инде. Мәсәлән, пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, 7 яшьтән инде балаларыгызны намазга бастырыгыз ди. Намаз белән кызыктырыгыз, этәрегез ди. Без 7 яшьтән инде балаларыбызны шушы иң улуг гыйбадәтне инде өйрәтә башларга, этәрергә тиешбез инде. 10 яшьтән инде без инде көчләп, җитди әйтеп инде бастырырга тиешбез инде. Монда инде пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, тәзрәк инде катлык та куллансан ярый ди инде. Тәзрәк инде шелтә төшерсәң дә инде. Әмма ләкин бу әдәп ягыннан гына инде. Бу күрсәтә инде без 7 яшьтән инде баланы шушы намазга карата мәхәббәт, намазга карата инде ихтирам, намазны яратуын без инде кертергә, салырга тиешбез кичкенәдән. 10 яшьтән инде без мәҗбүри рәвештә инде бастырырга тиешбез инде. Без шушы динебездә инде дөрес тәрбия юлында барсак инде. Әгәр дә без дугачы балалар әзерлисебез килсә үзебезгә, без үлгәч тә инде безгә дуа кылып, безгә җир саваплары килүен теләсәк инде, без шуны эшләргә тиешбез. Һәм шундый форсатны ычкындырмашка тиешбез балаларыбызга иң беренче менә шушы Фатиха сүрәсен өйрәтүне. Иң беренче, иң кирәкле дугаларны өйрәтүче. Иң кирәкле шушы сүрәләрне өйрәтүче. Шушы намазны өйрәтүчене без бигрәк тә форсатны кулыбыздан ычкындырмаска тиешбез. Әгәр дә шушы Фатиханы гына өйрәтәбез икән балаларыбызга, шу Фатиха укылган саен безгә күп мәҗр савап бара бит. Намазда гына укысынмы Фатиха? Ул бит күпме Фатиха укыла, бер намазда гына алсак. Иртәнге намазда гына ким дигәндә, иртәнге намаз 2 рәкать сөннәт, 2 рәкать фарызы. Иртәнге намазда 2 рәкать сөннәт безнең име? Һәм 2 рәкать фарыз, 4 Фатиха укыла. Шушы 4 Фатихада укыган хасил булган әҗр савапны Аллаһ Тәгалә тиянисенә дә бирә. Уйлап кына карагыз, күпме әҗр савап монда. Нәрсәгә без омтылырга тиешбез? Әгәр дә без балаларыбызны гына түгел, бүтәннәребезне дә өйрәтсәк шушы әҗр савапка, күпме безгә бит Аллаһ Тәгалә каршында әҗр савап булачак. Үлгәч тә шушы безгә инде шушы саваплар килеп торачак. Әмма ләкин кызганычка каршы, бу интернет, телевизор заманы безне алдалады. Бу теге Запад дигәндә, Западның гырыф-гадәте безгә кирип, динебезне сатып, бик җиңел карый башладык тәрбия мәсьәләсенә. Бу бик кызганыч, бик кызганыч. Бик кызганыч. Чөнки үскәч үзе карар әле, үз юлын сайлар әле. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм 7 яшьтән балаларыгызны намазга кызыктырыгыз, ихтирам уятыгыз ди. 10 яшьтән инде көчләп инде бастырыгыз ди. Менә пәйгамбәрбез юлы. Без инде үзе карар әле, үзе сайлар әле, үскәч белер әле дибез. Но пәйгамбер саллаллаһу алай дими бит. Без бит пәйгамбәрбезне күпме тапкыр анда азанда әйтәбез, ашһаду анна Мухаммад расулуллаһ дип. Күпме салаватта әйтәбез намазыбызда. Без бит пәйгамбәрбезгә иярүче, аның юлын сайлаган кешеләр, аның уммәтеннән. Пәйгамбәрбез әйтә, 7 яшьтән инде намазга бастырды. Бу бит күрсәтә, намазга бастыру дигән сүз дини тәрбия бирү дигән сүз. Бу бит үзебез өчен кирәк. Үлеп киттек икән, бүген иртәгә безгә бит әҗр савап кирәк булачак. Безгә бит Аллаһ Тәгаләнең мәгъфираты кирәк булачак. Әмма ләкин шушы әҗр саваплар, шушы изге гамәлләребез сәбәп булачак җәннәткә керү. Күрәм, бу мәсьәләгә бик җитди карарга кирәк инде. Бик җитди. Бу хадис шуңа безне уята, шушы гафиллектән.
Балаларыбыз, үзебезгә дуачы балалар тәрбияләп калдырырга тиешбез без. Дөньясын бик каты бирәбез. Анда сыерларын, бузауларын үстереп, итләрен сатып укырга да кертәбез, өйләндерәбез дә, кияүгә дә бирәбез. Дөнья ягын, машалла, бездән дә яхшырак торучысы, бездән дә яхшы җиренә җиткерүче юк. Әмма дә ләкин ахират мәсьәләсе, мәңгелек мәсьәләсен без кайгыртмыйбыз нишләптер. Дөнья ягыннан бик каты тәрбиялибез. Ничек итеп эшләргә кирәк, ничек итеп тормыш корырга кирәк, ничек итеп күп акча эшләргә кирәк, ничек итеп яхшы эш алырга. Әмма дә ләкин рухи, бу дини тәрбиягә без бик каты салкын карыйбыз. Бу хадис инде, әгәр дә безгә уңышка ирешәсебез килә икән, бу дөньяда да, ахиратта да, фирдәүс җәннәтләренә керәсебез килә икән, инде этәрә дуачы балалар тәрбияләү инде. Һәм инде галимнәр әйтә, менә шушы 3 төрле гамәлдән кайсысы иң хәерлесе, кайсысы иң дәвамлысы диделәр инде. Без бит инде әйттек, садака җария. Шулай бит дәвамлы садакалар инде. Күперләр салу анда, коелар казыту, мәчетләр салу, һәм башкалар инде. Һәм икенче төр инде гыйлем дидек, өченче төрө бала диде. Галимнәр әйтте, иң фазиләтлесе, иң хәерлесе диде, гыйлем тарату диде. Бала ул ди, күпме яшәгәч үләчәк ди. Чөнки сиңа дуа кылучы тукталачак ди, күпмедер елдан соң инде. Син төзегән күперләр, йортлар, мәчетләр бәрбер вакыты үткәч инде җимереләчәк, юкка чыгачак ди. Ә гыйлемең ул синең гел дәвам итәчәк ди. Син өйрәтеп калдырдың ди, Фатиха сүрәсен, Куръан укыра, ул гел дәвам итеп бара ди. Бу кеше моңа өйрәтә, тегесе моңа өйрәтә, монысы моңа өйрәтә, шулай чылбыр кебек гел бара ди. Син китап язып калдырдың, ул бәрбер менә гасырлар буе бит галимнәрнең китаплары килә, ул шулай җайлап инде килә ди. Күрә иң дәвамлысы, иң калучысы, иң каты теге савап китерүчесе ди, шушы файдалы гыйлем ди. Файдалы гыйлем ди. Бит инде әйттек, менә Фатиханы гына өйрәтсәк тә, ул бит инде балаңа өйрәттең, баласына өйрәтә, оныгына диек инде, оныгызга, оныгысы үзенең баласына өйрәтә, шулай итеп дәвам итә. Һәм бөтә әҗер савабы шушы гыйлеме ул инде сезгә барачак. Күрәм, бу гыйлем мәсьәләсе инде нәрсәләр булса өйрәтү, шушы хәерлеккә, изгелеккә, яхшылыкка бу дәвамлырак диде инде. Һәм Аллаһ Субхана ва Тааля безгә дә барчабызга да инде тәүфик хидаят бирсен, күп итеп шушы садака җариялар эшләп калдырырга, тәрбияле балалар үстерергә насыйп әйләсен инде, үзебезгә дуа кылучы инде. Һәм булган гыйлемебезне инде тапшырырга, таратырга, Аллаһ Тааля хирыслык, тырышлык, сабырлык бирсен инде. Һәм үлгәч тә инде гамәлләребез шушы киселмичә, шушы садака җария безнең әҗер саваплары килеп торсын иде. Һәм барчасында инде Аллаһ Тааля ихласлык бирсен. Бу бөтен гамәлләребездә ихластан, Аллаһ ризалыгы өчен булырга тиеш. Кеше өчен түгел, кеше ризалыгы өчен түгел. Бары тик Раббыбызның ризалыгын алып, Раббыбыз өчен эшләнергә тиеш. Шул вакытта инде дәвамлы булачак. Һәм Аллаһ Субхана Тааля барчабызга да инде тәүфик бирсен, шушы гамәлләрне эшләп, фирдәүс җәннәтләренә керергә насыйп эйләсен. Субханакалла бихамдика ва ашһаду ан ла илаха илля анта ва астагфирука ва атубу илейк.